Бүгеннең йөзләгән вакыйгасы арасында ел вакыйгасына тиңләрдә иде бар. Татарстан мәгарифендә яңа чор башлана. Бүген Казанда күп телдә белем бирүче адымнар комплексы ачылды. Рус, татар, инглиз телләрен тирәнтен өйрәтүче яңа мәктәпләр төзү дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдиматына Татарстан президенты хуплап кабул итә. Әтиянең балага иң зур бүләге ул туган телгә өйрәтү дип билгеләп үтте Минтимер Шәрипович. Адымнарга беренче адымнарын ясаучылар белән исә Фәрүзә Мәҗитовдаган күреште. Тарихи мизгилләр. Бу ачкыч Татарстанда яңача белем бирүгә юл ача. Моңарчы проектта гына булган адымнар күп телдә белем бирүче комплекс бүген 1224 баланы кабул итте. Тантаналы линейкага проектның авторы Минтимер Шәймиев килде. Белемгә һәм бердәмлеккә юл. Бу бик игътибарга лаеклы әйтер идем лозунгы. Девиз. Чөнки безгә белем алырга кирәк. Менә матур иттереп төрле телләрдә. Дөнья безнең балаларыбыз dünya aldığında konkurentоспособны булырга тиешләр. Телләр өйрәнүгә беренче адымнарын ясаучыларны Илсур Медшин 3 телдә тәбрикләде. Универсиада алдыннан үзенең инглиз телен өйрәнү тарихын искә ала. Тогда было легче разгрузить вагон муки, чем... Ул чакта өйрәнүгә караганда он тутырган машинаны бушату җиңелрәк кебек иде. Хәзер 10 ел узгач без чит ил партнерлары белән тылмашсыз гына аралашырга өйрәндек. Макаровларда кызларның рус, татар, инглиз телләрен яхшы белүен тели. Шуңа да монда укырга килгәннәр. Гаиләдә сөйләшәбез татарча. Шуңа кергән инде монда биргә булдык баланы, кызымны. Полилингвальный комплекс безнең өчен бик мөһим. Монда укырга без бит шат. Ларионовлар өйдә татарча сөйләшми, кызларына өйрәтмәкчеләр. Үзләренең татар телен, туган телен белсеннәр өчен, өйрәнсеннәр өчен. Бу мәктәп укучылары арасында күп төрле милләт вәкилләре бар. Кабул иткәндә тел белү дәрәҗәсен исәпкә алганнар. Знать много языков это, конечно же, очень хорошо. Пригодится очень много в жизни. Бу зур комплекс балаларга төрле яклап үсәргә мөмкинлек бирә. Спорт белән шөгыльләнер өчен 3 бассейн, 5 күп функцияле спорт залы бар. Мәдәнияткә дә аерым игътибар. 3 актлар залы республика районнарыннан килеп укучыларга интернат эшли. Балтач укучылары белән Минтимер Шәймиев аралашты. Бу мәктәп Казандагы күп телдә укытучы комплексларның бер бинасы гына. Икенчесе Бичурин урамында эшли башлады. Алар 165-нче мәктәп базасында оеша. Телне һәм башка чит телләрне, дәүләт телләрне тирәнтен өйрәнү генә түгел, ә ул шушы телләрдә гомумән алганда гомуми белемне бирү. Бандарин урамында урнашкан әлеге белем йорты Татарстанда күп телле мәктәпләр үсешенә беренче адым. Тагын 3 елдан 6 мәктәп булачак. Анда Яршаулы, Алабуга, Түбән Кама, Казан балалары укыячак. Фәрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.